Рождество ул бит шул Ходай Иисус Христосның туган көне. Шушы көнне Ходай Израильдә, Палестинада, Вифлеем каласында туган. Ул бит 12 улы бәйрәмгә керә. Улы бәйрәмнәр алар барысы да аерым-аерым үзенчәлек бар инде. Иң беренче менә төнне көйләү итәбез. Бит менә таки көнне без төнне көйләү итмибез инде. Вот андый төннәр бигәс, ураза тотып әзерләнәбез. Вот. Bütün beyramga da bit alay әзерләмибез. Все-таки 4 кенә улы уразалар безнең. Безнең хәзер безне бәйрәм чыккач, менә без авыз ачу, аннары изге көннәр тотына. Үзебезнең коткаручыдан сорыйбыз инде. Исән-сау җөрүгә булышсын безгә балаларыбызга, үзебезгә хәвеф-хәтерләрдән сакласын. Барыбыз да барлык халыклардан зурлап бәйрәм итсеннәр.